Yaz, kışlar, unutulmuy özünün ilinde, ildanın güdergen yazmışlar. Vakıtlar ötüge sürülür, süneler in yaktı balkışlar. Sürmüler, yaktılık sigeler, güreşte kalıngan yazmışlar. Yigitlar, qo'raqsali, nindi motor şey. Quyoshli direktalar gulli qizdira. Bigrek motor şu. Oyoq ostindagi o'landa shit tomchilari yomg'iraydi. O'rmon ishida qushlarning mungli tovushlari og'iladi. Borliq tabiat yangi kunni qarshilaydi. 8 faslda tamomladik biz. Tizden turli yoqqa taralışırız. Türlü hüner özleştiririz. Emin bir de kineşekte şın artist bulurga hiyalanam. Emin öşüşü. Emin ilk usta bir işi bulur münahıra. Emin o'qituvchi. Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские Dağda geliyor bana. Kütmegende. Yoklaganda mışlak bala şağa. Kızarıp bana kıyaş desem. Soldatlarının alsu kanı oğa. Көк күмбәзен каплап самолетлар, утка тотылышты жер суларны. Әйтерсең лә Азраилнең үзе җиһаннарны тотып алдарды. Күтәрелде халык, ил калкынды. Ватаныбыз кушкан изге яуга. Уланнарым диде ватан ана, чакырам сезне олы яуга. Ulanlarım dedi enilere, uzatkanda üzün şılak nişan. Utka girdi şulay
бәйгегә, белдермичә безгә, елатмыйча. Ат иярләп чыкты безнең куллар, ай киярләп китте безнең ирләр. Ат туягы асларында калды без белмәгән күпме батыр ирләр. Озаттык та ат ялларын тарап, көтеп калдык шул тарафка карап. Исән генә булсын ат кайлары, исән генә булсын башкайлары. Ир өстенә килгән яуларга, солдат чапты әллә кайларга. Сикереп менде шулай ияргә, үлмәс даны аңа ияргә. Ат иярләп чапты егетләр, артларыннан аның җир җитәр. Туган якта сезне сөйгән ярлар, һәм дә газиз булган җир төбе. Сугыш чорындагы хатыннарның исемнәрен ташканлык куеп, кулдан килсә әгәр бронзадан һәйкәл куяр идем мин куеп. Авыл тулып калды балалар, белмичә дә йөрмәсен. Кышып елый тол хатыннар, ялгыз каеннарның кәүсәсен. Тол хатыннар калды авыл тулып, һәм тол кызлар калды хәтерләтеп сулып барган чәчәк гөлләрне. Мендәр читен тешләп үткәрәчәк исәпсез күп кара төннәрне. Әйе, авыр иде инде күтәрергә. Күтәрелә әммә хатыннар, күз яшьләрен йотып чәчү чәчте. Урак урды таңнан алга басып, билдән карга батып урман кисте.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и в детской кроватке тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Саумал балам, сәлемәтлегең ничек? Улым, бүген сине солдат киеменнән төштә күрдем. Имеш, кайткансың. Шулай да бик килешә икәнсең. Солдат әниләре бар да шулай. Хат хәбәргә белеп көнен төнгә ялгый. Улым, сиңа озын кичләрдә бияләй, оек башлар бәйле, безнең хәлләр әйбәт. Сагызыер исән сагылса, боерган булса, аларга җитәр әле. Алар хәзер мин эштә йөргәндә үй саклый торганнар инде. Әлфия бик ябыгып китте. Фәрди бераз чирләп тора әле. Хат салган чакта бераз кыяга сал дигәнсең. Салды. Сауыгы Атымның алды. тизлек безнең янга җимешә. Ишемәссезме? Очраган һәрбер кешегә синнән хат килгәнен әйтеп бардым. Аязым, авылыбызга шундый матур яз килде. Күрсәтеп кайтыр идем мин сиңа елга буйларын. Безнең алмагачлар бик шаулы чәчәкләр тора. Син җиңү белән генә кайчан. Аязым, Сиңа кызның шундый бәйдә хат яза. Хатлашка килгәч, безне малайларны, кызларны интернатка җибәрделәр. Әти, без сине бик сагындык. Хатыларына бераз авырып тора. Сиңа ошыймы дип сорасалар, әйе, миңа ошый. Мин бик тәртипле, үземне бары яхшы яктан гына күрсәтәм. Мин бик генерал кызы. Кадерле туган ил, көннән-көн фронтта мин синең ни кадәр сагынганыңны аңлыйм. Синең кырларың, урманнарың, синең эшләрең, булар барысы да минем өчен бик кыйммәтле. Белегез, минем бердән-бер максатым җиңү белән өйгә кайту. Сиңа тугрылыгың охшамас, һәм мин синең иминлегең һәм азатлыгыңны тәэмин итү өчен ахырга кадәр көрәшәчәкмен. Мине көт, туган илем. Бүген без бөек сынау алдында торабыз. Ләкин мин ышанам, безнең юл авырлыклар һәм сынаулар белән тулы булса да, без җиңү максатына ирешәчәкбез. Тир һәм күз яшьләре аша, үтә алмаслык киртәләр аша без максатыбызга таба барабыз. Хәтта хәзер авыр тоелса да, мин җиңү
bizning yoqda bo'lishagına ышанам. Chunki bizning yuraklarda tilasa qaysi o'rlarga minarga ham o'z ili uchun tilasa nindi sinovlarni o'targa azir bo'lgan shin patriotlarning o'ti yana. Yashasın vatan. Bilet gitti, Şinu günü uzak gitti. Hem nihayet şimdi, Şinu turunda kader her vakit bizden yüreklerde yaşasın. Dünyanı uz batırlığıyla kutkargan heroylarga мәңгілік кал. День победы, как он был от нас далек, в костре потухшем камнем уголек. Были версты, обгорелые в пыль, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, воротом права. Это праздник, силою на висках эта радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы, этот день победы, воротом права. Это праздник, синёю на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Рәхмәт сезгә, рәхмәт ветераннар. Армый-талмый хезмәт иткәнгә. Ул сугышлар башка кабатланмасын. 79 ел бит сугыш биткәнгә. Бәйрәм белән сезне хөрмәтле милләттәшләр. Hürmetli vatan suğuşu hem tol mistranları, beyramimiz konaklары. Бүгінгі концертimizni ilimizning eminligi haqida ömürlerin qo'rqinish ostına qo'ygan suğuş veteranlarına, o'zlarining tinish xizmatlari bilan Jilu kunini yaqinaytgan tol botirlarına bağışlaymiz. Bu yılgi yoz
bizga jingil günün 79. tapkar bulak etdi. İllerimiz emin bulsun. Oyaz koy yüzünde tınışlık dilep, bari kuşlarını açsınlar. Sizin karşınızda Respublika ko'lamida o'tkazilib turgan Balqosh konkursi laureati bo'lgan So'lmasdek veteranlar ansambli Botirlar shahari qishloqishlar bilan qarshi oling bizlarni.
Ulaşlar, uyumasın, anada. Jır-jırlanmı şöhret danışın. Yürek yılı her bir saldat için. 20 milyon can için. Yangıraşır tıynak ilim için. Rahmet vatan, jingdin, talpındın. Yangıraşır gururluğu bulup halkının. Oh
Ramiz Əgzingli hürmetli veteranlarımızla uzatamiz. Konsertimizni davom eten ko'p sonli konkurs, festivallar laureati bo'lgan Xazina Biyu ansambli yetakchilari Indira Timkina qarshi olamiz. Через терник звезда, через радости слезы мы проложим дорогу, и за все слава Богу. И останутся в песнях наши лучшие годы, и останется в сердце этот ветер свободы. Головы вверх, гордо поднять, за тебя, Родина, мы до конца будем стоять, за тебя, Родина. Будем петь, будем гулять, за тебя, Родина, и за страну крикни ура, за тебя, Родина. Я люблю тебя, мама, прошла этот путь. Ты ведь верила, знала, терпение и воля всем перед. Мама, как ты учила, я верю. Мама, мы победили. Я верил, я знал, что так будет всегда. Через терник звезда, через радости слезы, гордо реет над нами нашей Родины знамя. Головы вверх, гордо поднять, за тебя, Родина, мы до конца будем стоять, за тебя, Родина, мы будем петь, будем гулять, за тебя, Родина, и за страну крикни ура, за тебя, Родина. О, полюбим дом, про себя шепчу. Я тебя люблю, о мою льду, тихо напою. Я тебя люблю, о не уйти в журавлиный Крым, Родина, твой навеки сын. Где бы ни был я, сердце у меня, Родина, ты моя. Sahnada Mallatama qo'lidan kelgan qonog'imiz Salahiddin Gimayev, German kuyi. Iken toğaz, uya iken toğaz. Biz kitemiz yıraklarga bakilleşip kalağız. Biz kitemiz yıraklarga
toğaz. Utardan vagun şihitine, gittim girman jirine, girman jiri para üzen, elle koytam elle uyen, girman jiri para üzen, elle koytam elle uyen. Yaşlığa eğlenir, vakıbılıp kabeylenir. Cimriler son selama, koytsa ile eğlenir. Cimriler son selama, koytsa ile eğlenir. Koytsa ile eğlenir. На сцену приглашается хореографический коллектив «Мизгаля», руководителя Ксения Набиева. Смуглянка. Как-то летом нам на свете заглянул соседний сад, там смуглянка, молдаванка, собираем виноград. Я бледнею, я краснею, захотела вдруг сказать: станем над рекою, зорьки летние встречать. Растут ряды, град зеленый листвой, я влюбленный и смущенный пред тобой. Лед зеленый, да лед кудрявый, да раз кудрявый лесной. Раз кудрявый, влюбленный и смущенный пред тобой. Лед зеленый, да лед кудрявый, да раз кудрявый лесной. Смуглянка, молдаванка, отвечала парюма, партизанский, молдаванский, собирается отряд. Нынче рано партизаны, но покинули родной. Ждет тебя дорога, партизанов без Господь. Раз кудрявый, вперед зеленый звездой, раз твой парень, мой хороший, мой родной. Festivaller laureatı Moңлы sandıqaşımız Güzel Zinnurova aytgan edim. See what I did.
башланган концертыбызны Иске Карамалы авылыннан нәни башкаручыбыз Лиза Маликова дәвам итә. Закаты алые. Сәхнәбез түренә Элемтә авылыннан Марат абый Валиевны чакырабыз. Аның башкаруында без Маки дип исемләнгән җырны тыңларбыз. И казалось бы, всему вышел срок. 30 лет менялось море, вода. А как выйдешь, как шагнешь за порог, и от маков не уйти никуда. Красные маги, горькая память земли. Неужели вам снятся атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли?
сердца атаки? Неужели вам снятся атаки тех, кто с этих холмов не пришли? На Ведюнинских холмах тишина, над Балаковым Кургана сны, будто не было войны, но война похоронена на дне тишины. Сәхнәбез түренә гармунчылар ансамблен чакырабыз. Каршы алыгыз. Сәхнәбез түренә янәдән Иске Карамалы авылыннан килгән нәни башкаручыбыз Лиза Маликовна дәшәбез. Закаты алые.
сезгә, батыр ветераннар, саклап калган өчен илебез, мәңгелек дан сезгә, каһарманнар. Тыныч булсын җир һәм күгебез. Ничек яши бүген ветераннар? Төзәлгәнме сугыш яралары? Күңелләрдә бары тик бер теләк, кабынмасын утның яңалары. Рәхмәт сезгә, батыр ветераннар, саклап калган өчен илебез, мәңгелек дан сезгә, каһарманнар. Тыныч булсын җир һәм күгебез. Бөек җиңү бәйрәме белән тагын бер кат тәбриклибез сезне, хөрмәтле райондашлар. Концертыбызны дәвам итә «Звездочки» хореография төркеме. Җитәкчеләре Ләйсән Исламова. Каршы алыйлар үзләрен. фестивальдә лауреаты булган «Звездочки» хореография төркеме җитәкчеләре Ләйсән Исламова. Концертыбызны нәни башкаручыбыз Әмин Шилов дәвам итә. Аның башкаруында без «Усалда да выходной» дип исемләнгән җырны тыңларбыз. Алкышлар белән каршылыйбыз. Товарищ старшина, солдат.
ko'p sonli konkurs festival va laureati Rifat Badriddinov. В честь празднования 79-летия Победы в Великой Отечественной войне свои поздравления и яркие выступления дарит хореографический коллектив Тубатей, руководитель Ксения Набиева. Летишь,
konkurs festivaller laureati Tibetey Biyu ansambli yetakchilari Kseniya Nabiyeva. Konsertimizni davom etgan muzikchi artistimiz Kamil Valiyev. Qarshi olamiz. Konsertimizni davom etamiz. Rim san'at maktabining ijro san'ati bo'limida shug'ullanuvchi qizimiz Zulayha Xantimirova, o'qituvchisi Go'zal Galiyeva. Долетит
бы домой. Поднимайся, заря. Давай, брат, пойдем до наших отцов, да за наших ребят. Бьется в жилах кровь за Россию, за любовь. Коли стал моей живой, то скорей ты домой. Я вернусь на реке, а богатишь давай, дай солдату поспать. В тишине льется, братцы, кровь за Россию, за любовь. Коли стал моей живой, то скорей ты домой. Бьется в жилах кровь за Россию, за любовь. Коли стал моей живой, то скорей ты домой. Скорей ты домой. Концертыбызны Мөселим сәнгать мәктәбе укучылары дәвам итә. Сезнең алдыгызда күп санлы конкурс фестивальләр лауреаты Юнус Шәйхов, укытучысы Мөршидә Әхмәтҗанова. Üstünde otları gülsün yanalar, Gülleri yol boya görülen yaralar. Oytmağan yollardan ıslalık menüge, Öncesi cirona tavşıran menüge. Oytmağan yollardan ıslalık menüge, Öncesi cirona tavşıran menüge. Gülsün boşaylar, mendeler yuvarlar, Uynasın vatanda düşmandan yakalar. Bu kendim azizi istemin gönlüyle, Boşiye olduğunda barışalım gönlüyle. солдат өчен 20 миллион җан өчен. Яңгырajı
Тыйнам илем үшін. Рәхмәт ватан җиңдең, талпындың, яңгырай җыры, горурлыгы булып халкымның. Концертыбызны моңлы җырлары белән дәвам итә Язилә Әфлиуллина. Каршы алыгыз. hurmatli rayondoshlar, sug'ish degan ofat g'asarlar og'zina ko'milib boratik xatirida tarixda g'ina qolsin edi. Yillar ortda, g'asarlar ortda, g'asarlar o'tar. Bular ortda, bular almashar. Lekin buyuk җиңү һәм җиңүне яулап алган фронт һәм тыл каһарманнарының якты истәлеге халык күңелендә мәңге сакланыр. Бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланган бәйрәм концертыбыз инде ахырына якынлашты. Бүгенгедәй концертларыбыз, бәйрәмнәребез алдагы елларда да булсын дигән теләктә калып, без сезне кичке концертыбызда көтеп калабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.